Ирекле көрәш буенча Россия спорт устасы якташыбыз Константин Волков истәлегенә ел сайын турнир уздырыла. Соңгы елларда ярышлар төбәк ара дәрәҗәдә оештырыла башлады. Бүген дә шәһәребезнең спорт сәламәтләндерү үзәге әлеге спорт төрен үз итүчеләрне җыйды. Район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин үзенең чыгышында Константин Волков турында якты истәлекләре белән уртаклашып спорт чарасының әһәмиятен билгеләп үтте. В нашем городе развивается 19 видов спорта и, конечно же, одним из приоритетных видов спорта является вольная борьба. Константин тоже занимался этим видом спорта и, к сожалению, в самом расцвете сил трагически погиб. Турнирның географиясы елдан-ел киңәя, катнашучылар саны арта бара. Бу юлы келәмдә Татарстан шәһәр районнары Оренбург, Удмуртия, Башкортстан, Чувашиядан 15 команда составында 300-гә якын спортчы көрәште. Бил алышлар бер юлы 2 келәмдә барды. Яшь көрәшчеләрнең һәркайсы җиңү дәрте белән яна. Тренерлары исә үз көрәшчеләрнең имгәнмичә мотор алымнар күрсәтеп чыгыш ясаулары өчен җаната. Көрәшнең кыюлы һәм шактый осталык таләп итүче әлеге төрен малайлар гына түгел, кызлар да үз итә. Якташыбыз Константин Волков истәлегенә көрәш ярышлары быел 15-нче тапкыр уздырылды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.